мәктәптә ничек ашаталар, мәгариф идарәсе җитәкчеләре ашханәдәге меню белән танышты. Түбән Кама юллары кардан начар чистартыла. Прокуратура хезмәткәрләре административ эш кузгатты. Муса Җәлилне искә алдылар. Исеме маяк булып, тарих битләрендә сакланыр. Түбән Камада шигъри митинг узды. НТР каналы үз эшен дәвам итә. Сез яңалыклар тапшыруын карыйсыз. Студиядә Рөстәм Асадуллин Хәйрикич. Тәмсез бутка пеше бетмәгән ит һәм бозылган продуктлар. Соңгы вакытта Түбән Кама укучылары мәктәп ашханәләре әзерләгән ризыкларга еш зарлана. Баксаң, төшке аштан соң балалар үзләрен начар хис итә. Эшләре авырта, күңелләре булгана. Шуңа да шәһәрнең мәгариф идарәсе җитәкчеләре белем бирү учреждениеләрендә булып, ашханәдәге меню белән танышты, укучыларның фикерләрен тыңладылар. Күпчелек балалар яңа ризыклар кертүне сорадылар. Туклану департаменты белгечләре әйтүенчә, һәр мөрәҗәгать исәпкә куелачак. Прокуратурада юлларның кардан начар чистарту буенча административ хокук бузу турында эш кузгатылды. Моның өчен Түбән Каманың бердән заказ бюро дирекциясенең башлыгы җавап бирәчәк. Чөнки ул үз өстенә алган бурычны тиешле дәрәҗәдә үти алмаган. Әйтик, Южный урамында җәяү дә машина белән дә үтеп булмый. Шәһәрнең кайсы почмагына барсаң да, аеруча квартал ишендәге юлларда кар өме барлыга килгән. Вакытында чистартылмаган юллар аварияга китерергә дә мөмкин, ди прокуратура хезмәткәрләре. Кием кибете ачылган, арзанлы интернет, хәтта акчалы эш тә тәкъдим ителә. Карабельне урамындагы 29-нчы йорты диварлары һәм лифтында шундый эчтәлектәге мәгълүмәт ябыштырылган. Закон буенча мондый төр игъланнар реклама тактасына эленергә тиеш. Хукук бузган очракта штраф каралган. Тик бу подъездагы матурлыкны кайтарып булмас, чөнки реклама таратучылар яңа ясалган ремонтка шактый зыян китергәннәр. Түбән Камада юл хәлакәте булды. Октябрьнең 50 еллыгы урамындагы бер якка хәрәкәт итүче юлда Toyota машинасы Химиклар проспектына таба борыла. Юл кагыйдәләре буенча RAV 4 автомобиле үзәк юлдан баручы тимер атка юл бирергә тиеш була. Тик йөртүче сүзләренә караганда, ул уйга бата һәм Volkswagen машинасына килеп бәрелә. Нәтиҗәдә чит ил автомобиле юл читенә төшә. Бәхеткә аварияда зыян күрүчеләр юк. Бүген татар халкының каһарман улы, герой шагыйр Муса Җәлилнең тууына 112 ел тулды. Һәр елдагыча язучылар, китапханәчеләр, аксакаллар аның һәйкәле янына җыелды. Шигъри митингә мәктәп укучылары һәм бөек шәхеснең иҗатына битараф булмаган шәһәрдәшләребез дә килгән иде. Муса Җәлил исеме маяк булып, тарих битләрендә сакланыр. Балкып янып, батырлык Өндәп, хәйкәл булып, мәңгегә калыр. Герой шагыйрьнең батырлыгына горурлану, иҗатына соклану хисләре. Түбән Камалылар Муса Җәлилнең туган көненә багышлап шигырь дә язганнар. Берәүләр аны бөркет, икенчеләр былбыл белән чагыштырды. Әйтергә теләгән төп фикер каһарман шагыйрь булуына дан җырлау. Мәктәп укучылары да әсәрләрен яттан сөйләделәр. Ромашкалар бар да ак, аерылмый бер-береннән. Нишеп болай бер үзе ул кызылдан киенген. Быйыл Муса Җәлилнең тууына 112 ел тулды. Әлеге дату уңайыннан оештырылган шигъри митингта язучылар, китапханәчеләр, аксакаллар, мәктәп укучылары катнашты. Моңа кадәр алар Габдулла Тукай исемендәге үзәк китапханәдә үткәрелгән кичәдә чыгыш ясаганнар. Һәр елны без үзебезнең кичәбезне үткәрәбез. Быелгы кичәбез Габдулла Тукай исемендәге библиотекада үтте. 2 сәгатьләп барган кичәбездә Муса Җәлилнең биографияләрен, шигырьләрен, җырларын җырлап килделәр безгә. 44-нче балалар бакчасының тәрбияләнүче балалары, 2-нче мәктәптән килделәр. Кызыл Чишмә мәктәбенең балалары да килде. Шигырьләрен яттан беләләр. Аның һәйкәленә чәчәкләр куйырга һәм аның турында истәлекләрне яңартырга дип килдек.
Шигырь бәйрәменә килүчеләр шагыйрьнең тормыш юлын искә төшереп, мәбит төрмәсендә язылган әсәрләрен дә укыдылар. Белгәнебезчә, әлеге җыентык Россиядә тәрҗемә ителеп кенә калмыйча, инглиз, француз, испан, төрек һәм башка чит ил халыклары телләрендә дөнья күргән. Менә инде 5-нче ел рәттән Муса Җәлилнең туган көне аның һәйкәле янында үткәрелә. Шигырь бәйрәменә килүчеләр бөек шагыйрьнең батырлыгына баш иеп, чәчәкләр куйдылар. Гүлия Нигматуллина, Рафаил Рәкыйпов, НТР яңалыклары. Ә хәзер Татарстанда һәм чит илләрдә гомер итүче милләттәшләр тормышындагы мөһим вакыйгалар белән танышырга вакыт җитте. Игътибарыгызга Татар дөньясы рубрикасын тәкъдим итәбез. Бүген Илхам Шакировның туган көне 83 яшен күренекле татар җырчысы янә сәхнәдә уздырачак. 20 ел дәвамында ул Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясе сәнгать җитәкчесе вазифасын үти, аның әйдәп баручы солисты була. Россиянең һәм Татарстанның халык артисты. Сәнгать өлкәсендә югары бүләк Алтын Аполлон премиясе ясе. 2005 елда Татарстан Республикасы каршындагы казанышлары өчен ордены белән бүләкләнә. Чилебедә чигу буенча мастер-класслар үтте. Күнекмәләр аларга түләүчеләр күп җыелды. Куллар шикән арада катнашучылар кызыклы әңгәмә корып алдылар. Чара шундый җанлы, матур барды ки, хәтта элекеге заманда аулак өйләрдә кич утыруларын хәтерләтте. Яңа Чабаксар Чуваш идәге яшь шәһәрләрнең берсе, ярты гасырлык тарихы булган әлеге калада төзелүче мәчет беренчесе. Аңа узган елны җылы үткәреп, манарасына ярым ай куелган иде. Бүген исә монда яңа бәйрәм. Иман йортка Айнеддин хәзрәт исеме бирелде. Әгәр дә сезнең сөйләр яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса, шалтыратыгыз, языгыз, килегез. Фотоларны WhatsApp-ка да җибәрә аласыз, аның номеры 89179373077. Шалтыратулар дәүлек әйләнәсе кабул ителә. Кичке 7-дә исә яңалыкларның рус телендәге чыгарылышын карарга онытмагыз. НТР каналы белән бергә булыгыз. Бүгенге менә шулар. Мин Рөстәм Асадуллин сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр саулашам. Исән, имин булыгыз. Февральдә Түбән Камада аяз көн көтелә. Көндез 11, төнлә 19 градус салкын булачак. Атмосфера басымы Төркемеш баганасының 770 мм тәшкил итә. Ялларга бераз җылытачак. Көндез температура -5-7 градус булачак.